1963 елны мин дустым Наил Әюпов белән аның туган авылына җәйге каникулда Мөслим районының Түреш авылына кунакка кайткан идек. Мин авыл җегете, минем авыллар күргәнем бар. Ләкин мондый матур авылны мин беренче мәртәбә күрдем. Ул шул кадәр ыспай, җинак, кичкенә генә авыл урманның нәкъ уртасында. Менә ничек дип әйтим, сандугач иясы кебек утыра инде. Андагы урман, андагы агачлар, әйтерсең лә урамдагы агачларны да кисмәгәннәр. Анда имән, карама, жүкә, шомырт агачлары шаулап урам уртасында үсеп утыралар. Без инде кайтуыбызны билгеләп үтик дип кеше шикелле өстәл артына утырмадык. Авыл уртасында үсеп утырган шау яфрак ярган имән ботагына менеп билгеләп үткән идек. Менә минем Әйүп дустым монда, ул миңа ялганларга бирмәс. Без авыл белән таныштык. Анда бакча башыннан шундый кичкенә генә матур ине шагып ята. Табигать шул кадәр матур. Кешеләре шундый үзенчәлекле, шибәрләр. Бу авылдагы легендар Исламгали агай үзе генә дә ни тора торгандыр. Аны бөтен Мөслим районы белә булса кирәк, беренче шул кеше очраган иде. Мин шул кадәр матурлыкка хайран калып, инде артыграк тәэсирләндем булса кирәк. Карале, мин әйтәм, Наил дустым, сезнең авылда әле чын татар рухы яши икән. Мондый матур авылда туган кеше я шагыйрь булырга, я җырчы булырга тиеш, мин әйтәм. Күрәсең, синең моңлы матур җырлавың шушыннан килә торгандыр, син сәхнәне сайлап, бик дөрес эшләгәнсеңдер дигән идем. Ул миңа әле безнең авылда тагын бер яшь шагыйрь да бар. Менә кич белән клубка чыккач, мин сезне таныштырырмын диде. Кич белән клубка чыктык, яшьләр белән таныштык. Шунда бер кырыйда шем кара бедерә чәчле, шундый ыспай гәүдәле шибәр генә һәм ифрат дәрәҗәдә бер тыйнак җигет басып тора иде. Һәм мине аның белән таныштырдылар. Әйүп әйтте инде, менә безнең яшь шагыйребез, менә шушы җигет була инде дигәч, тыйнак кына әйтеп карасын. Ничек әле мин шагыйрь булыйм дип тыйнак кына әйтеп куйды. Без бу авылда бер атна буе кунак булдык. Көн сайын клубка чыктык. Инде калган очрашулар минем хәтердә калмаган. Аны харрас бүген генә хәтерләп сөйли. Ну, Хәлим абый ди, Наил абый белән икегез атна буе клубның эчендә дә, тышында да күрсәтмәгән тамашагыз калмады инде.